الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hürmetli huzurtu tamaşaçıları. Efirda imamdan sarıyıq tapşırığı. İndi elhamdülillah sizden kelgen sorularga şuşu efirda, şuşu studiyada hazretlerimiz bilen cevap qaytarga tırışa turgan tapşırığı dep aytganda әлі сұрауларыңыз қалған болса, узнаем у имама sabachka.huzur.ru деген электрон адресқа аларны юллый аласыз. Инде бүгінгі тапшыруға келгенде, хөрмәтле тамашачыларыбыз, мин таныштырырга өлгергәнче дип әйтегән сезнең күрергә өлгердегез. Бөтен кичкенә генә Балтач районын бөтен дөньяга таныткан безнең баш казыйыбыз Татарстанның шулык шушы Балтач районының мөхтәсибедә булып торучы Җәлил хәзрәт Фазлыев бүген бездә кунакта. Җәлил хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Инде шуннан да бик зур рәхмәтләр сезгә бүген монда килгәнегез өчен. Минемчә инде безнең тамашачыларыбыз Sizden kuruşka, Lenar sen söylemesin de bola, Hazretka bir sıra bir de özü söylesin diye aytışlar vardır. Şuna göre min vaqt nasılmayım, birinci sıravını birip de koyam. Kızıklı, bik kızıklı sırav, şirkevge kerip namaz okurga yarıyma deyip sırav bergen bizge hürmetli tamaşaçımız. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Bu sıravını birip de tırası yoktur indi. Peygamber Aleyhisselam bütün zir yüzü secde uğruna deyip bizge rıksat bergen bitindi. Bədərəfdə həm münşada qala bütün yerdə namaz oqurğa yarı deyib. Amma mənə illərdə namaz oqurğa yarı bit. Amma mənə min sizdən igə kirəm ikən, min sizdən rüxsat sırğa deyiş. Şəxsi milik bolğan yerdə min rüxsat sırğa deyiş. Vağzalma nemanda qamım xalıq milki bolğan yerdə min rüxsat sizdə oxuyalam. Amma mənə şəxsi yerə. Bizdən Мәшеткә кереп, башка дин кешесе гыйбадат кылса, бер шаман буын кагып отырса, безгә матур түгел бит инде. Без аны кабул итә алмыйбыз, шулай бит инде. Шуның шикелле, менә ширк, я вакыты чыгып китә торган вакыт булып, мәширкәгә сен экскурсиягә кереп, менә инде белән да менә терәлде вакыты чыгып китә дигәндә, андагы хуҗасыннан рөхсәт сорау, я булмаса ул халыкка анда фитнә чыкмый торган bu yaklarına elbette uylarga gerek yarı deyip de biz de bit özümüzü mısqıl etdi deyip eğer bir şaman kirip meşitte bu oyun qavub ibadet kılsa bu kilişmey bitin. Şuna göre bunda namaz okusan namazdan gitme degan söz yok. Elbette de ama bu yakların ezgine uylarga gerek. Indi onun alganda biz ikkinchi ягында менә карап китте, хөрмәтле тамашачыларыбыз, укырга ярыймы бер сора булды. Инде кабул буламы, булмыймы? Иншалла рөхсәт сорап укысак кабул була дигән. Юк, кабул булмый, булмавы даштырмый теге. Дөрес буламы дип әйтәбез инде. Менә фитнә бар бит. Фитнә дигән әйбер чыгара торган булса, ул фитнә бит инде зинадан яман дигән Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә син шу фитнә чыгаруга юл куясың икән моның белән. Андагы хуҗасынан сорадың, аулак кына бер пишмакта укып алдың. Ихтияж булмаганда ундан чыккач та укырга була, бүтүн җирдә укырга рөхсәт бит. Инде бунысы бүтүн җирдә дигән үзгәртик инде, зурайтык сорауны, чөнки ширкәү генә түгел, мәсәлән, кеше чит илдә кайда сөйтмәш, музейда да булырга мөмкин, тагын берәр кая. Инде шулык музей хезмәткәрләреннән рөхсәт. Менә гомумән без инде ала әйтәбез рөхсәт беренче чиратта дип әйтәм алайса. Ул шәхси хуҗалыкта. Музей бит гомум халыкны кандай рөхсәт сорамасаң да була. Мөселманнар яшәмәгән җирдә бит аны ничек кабул итәләр? Шуңа күрә шушындый хәли мөмкин, мәсәлән, бер урын бирегез әле укып алсам дип, мәсәлән, алар хезмәткәрләрдән мәсәлән. Менә шулай кирәк инде, чөнки мөселманнар күпчелек булмаган җирдә буның фитнә чыгаруы бар. Инде икенче сорау, бер аятны яңадан укысаң, сәҗдәи сәхү кылыргамы? Бу намазда нәрсә барадыр инде? Бу сорау дөрес бирелмәгән инде. Ан бит инде менә Фатиха сүрәсен укымасаң, Фатиха сүрәсен син белә теге онтоп төшереп калдырсаң, сәҗдәи сәхү кылырга тиеш. Ваҗиб булып тора инде ул Фатиха сүрәсе. Бит анда теге кушкан сүрәләр бар.
анда шаят сүрә кушарга дигән бит инде. Син инде аның теге алтын шаят нәме киткәнсең, синең бит инде шаят укылган, өстеңнән төшкән. Анда теге ул шаракта сәҗдә исәһү мәҗбүри дип әйтеп булмый инде. Син Фатиха сүрәсен я исеңә төште кара, менің аяты калган икән, я укымый калган икән, анда сәҗдә исәһү мәҗбүри инде. Мәсәлән, шушы сорауга кайтсак, кеше укыды, мәсәлән, Бакара сүрәсенең 1нче аятын укыды, 2нче аятын укыды, 3нче аятын укыды, һәм менә укыдымы юкмы икән дип теге уйлап тормады, тагын 3нче аятны кабаттан укыды дип әйтте инде. Монда бит инде шул хәтле куркыныч инде ул аят укыган, аның бит ул Бакара Әл-Хамдан соң куша бит инде, Фатихадан соң куша. Анда бит инде 3 аят, я 3 аят узынлыгындагы бер узын аят, анда аның өстеннән бурысы төшкән була бит инде. Теге ягы шаятын укыган икән, тынычлап дәвам итә ала инде. Инде мәсәлән, гомумән төшереп калдырса, сез әйттегез ваҗиб, ул вакытта сәҗдә ул мәҗбүри. Фатиханы онытып калдырды. Я булмаса сүрә кушасы җирдә сүрә кушмады. Ваҗиб төшеп кала дип әйтәбез. Намазның бит 15 ваҗибы бар. Шул 15 ваҗибның берсе генә үтәлмәгән шаракта да сәҗдә исәһү кылына. Аңлашылды. Өченче сорау, кабер ташы янында ярым майны куярга кирәкме? Бу инде зиратлар турында сүз барадыр. Кабер ташына ярым ай кую мәҗбүри түгел инде ул бит. Ярым ай безнең дини атрибутика булып тормый исламда. Хәтта бер бизәк шикелле генә булып тора. Ай бармы, юкмы, аңа карап бер нәрсә дә үзгәрмәй бит. Бу тарихы каян чыкты алайса ярым айларны куллану тарихы? Безнең бит инде Hicri белән исәпләп барабыз, бөтенләй ай белән исәпкәп барабыз. Ул шушы элек бит Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям заманында ай булмаган. Менә бүгенге көндә шардуган кую мәсьәләсе, таш кую мәсьәләсе, булар динебезгә муафикмы? Һәм тагын бер сорау, менә бу ташларга dini теге агуз биллахи дип язу, шундый сүзләрдә язабыз бит инде. Кемдер әйтә инде, менә ул бит инде пешранырга мөмкин, теге яңгыр явып, җирдән пешрак капланырга мөмкин, яки кошлар утыра мөмкин. Теге куйма мәсьәләсе бу каралдымы? Ничегрәк моңа карый һаман динебез? Менә бит инде ул шардуган нәрсә өчен куелган инде. Элек бит инде зиратларның рәтле башлы кыймалары да булмаган. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, сезнең кабер өстенә басуыгызга караганда кызган таба өстенә басуыгыз хәерлерәк дип, димәк кабер өстенә басарга ярамый. Менә шуңа кабер өстеннән кеше авайламыйча таптап китмәсен дип, элек инде агач шардуган куелган инде. Һәр кабергә инде. Һәр каберне киртәләп алганнар инде, кеше басмасын дип, шушы гөнаһтан сакланыр өчен инде. Агачта утыртканнар инде, чөнки хәдис бар бит инде. Хөрмә бутагы утыртты, хөрмә бутагы утыртты, ясин укыды дип, шушы хәдискә нигезләнеп, моның файдасы буламы дигәч, моның яфраклары кибеп беткәнче файдасы була дип, менә шуңа безнең халык агач утырткан инде. Менә 40 елдан соң бит инде кабер булудан туктый. Агач шардуган 40 елда чиреп беткән ул, теге агач үсеп киткән, шуның белән эш беткән. Менә хәзер без зиратларның кыймалары да бик әйбәт. Гадәт буенча тимер шардуган куябыз. Ул 40 кына түгел, 50 елда, 60 елда тора. Кабернең инде кабер хөкеме дә беткән була. Агач үсеп ауса, ул йөрергә кымашаулый, систартырга кымашаулый. Бүген инде менә безнең мөселман зираты дигән зиратларда шардуган куймаска дип тәкъдим ителә. Бу дөрес фикер дип саныйм инде мин. Чөнки менә һаман тимер шардуганнар җыела, берәүнең инде 5-6 нәселендә кешелгән булырга мөмкин, аны карап та бетерә алмый, буяп та бетерә алмый ул теге. Шуңа күрә теге кайсыдыр авыллар, кайсыдыр зиратларда шардуган куймаска дип карар чыгарганнар икән, һәм биек агач утыртмаска дип, моннан гайы безләргә кирәк түгел. Таш инде таш куела инде ул билгегә, анда теге җир бит инде ул нәҗис түгел, пычрактан түгел, ул менә заманнар үтә бит инде. Коръан аятлары язылган таш
Ауарға мөмкин, қоядыр ап кетерге мөмкиннәр, қоядыр салырға мөмкиннәр, таптарға мөмкиннәр. Шуңа күрә теге Коръан аятлары язылмаса хәерле. Хәзер инде без теге тамашачыларга әйтик инде, менә бүгенге көндә зиратларның тышкы теге кыймалары бик яхшы булган күрә, бернинди хайван да керми, ни дә керми. Барыбер кешенең таптауы бар инде, менә таш куелгач, таш бар, билге бар. Элек бит бөтен кешенең таш куярга кеше дә җитмәгән. Таш куйган тамгасы бар, итен билгесе бар. Монда кабер. Хәзер кайбер кешеләр шундый зар таш куймыйча, шардуган куеп, шардуганга кичкенә генә алай да ярый инде, тыга кылганда исемен белергә кирәк. Әмма теге шардуган куймаган җирдә җинак кына матур гына таш, теге ярышып зур таш кую инде ул бик күркәм әйбер түгел. Сүрәт кую ярамый инде, кирәк түгел. Ясалма чәчәк тә кирәк түгел. Менә шушы нәселләр утыртырга дигәннән чәчәкләр, чәчәк утыртырга ярый инде, яфрагы кипкәнче савап барып тора дигән бит инде. Ясалма чәчәк бит инде ул кипкән, аннан кибәсе юк. Ул бит исраф кына була, аннан бер файда да булып чыкмый. Ботак утырткач Пәйгамбәр сәлләмә моның яфрагы кипкәнче савап барып тора дигән. Шуңа күрә тирес чәчәк салуда теге күп еллык гади чәчәк. Юк, тирес чәчәк салуда теге исраф ягыннан әйбәт түгел инде, әмма теге сабагы кипкәнче савап барып тора дигән яктан аннан курыкмасаң ярый инде ансыннан, әмма барыбер исраф бит инде. Садаха бирсә хәерлерәк, әмма инде күңеленә шулай рәхәт икән. Куя, әмма ничәдер көннән соң килеп алып китәргә тиеш, ул бит матур чәчәк булып тормый, чүпкә әйләнә бер вакыт. Мәсәлән, күп еллык чәчәкләр утыртса, күп чәчәкләр үсә, мондый чәчәкләр утыртса, менә хәзер туйы дигән агачлар бар, теге матур гына булып утыра, зур исми тарал мичиткә, андый агачлар утыртып, теге билге куеп, аннан куркырга кирәк түгел инде. Әгәр инде менә мәхәллә бөтенләй агач утыртмаска дип карар кабул иткән икән, анда билгегә таш куйды, җитте инде, исеме язылган. Ал бит дага кылыр өчен генә исемен әйтеп. Аннан соң шундый шушы вакыттагы зиратларга кагылышлы бер сорау, менә инде каядыр Балтай чакларында кунакта булганда күрдем, шардуганнарны җыйганнар да бик күп итеп өйлеп торалар. Мәйтәм, балар ник шулай тора дигәч инде яңаны ясадылар. Булар инде теге искерде, 10 еллык яңаны ясап китереп куйдылар. Буларын металлоломга биреп, шуның акчасына зиратның теге тышкы нин ясыйлар дип. Менә күп җирдә бит шундый бер гореф дип әйтик инде. Горефтер инде ул, менә аңлатып китсәгез иде, алып кергән әйберне алып чыгарга ярамый дигән теге. Ансы дөрес әйбер түгел инде. Зиратта чөп җыелып ятарга тиеш түгел. Ансы арымгана инде. Ансы шәрикатькә бер нинди бәйлелеге юк. Бу еллар да банкасын ташлап калдыра, бу да пумаласын ташлап калдыра. Алган икән ул анда калырга тиеш түгел инде. Зират битен чүп җыя торган урын түгел. Моның бәлки асылы бер нинди асылы да юк, моның бер нәрсәсе дә юк, бу бер ырым гына инде. Әйберне алып китәргә ярамый икән дип куркалар. Менә гаврат җире капламаган килеш хатын кыз керергә ярамый, балтыр ашык икән, беләге ашык икән, чәчләре капламаган икән, тегесен эшләмәскә кирәк дияр, мөсабит инде харам тыелган. Монда рәхәтләнеп йөриләр теге. Менә соннан куркырга кирәк. Госылсыз керүдән, тиешсез киемнән керүдән куркырга кирәк, маса ярамый. Ул мәйетләрне мыскыл итеп була. Менә алар рәнҗеп яталар. Чөнки андый кеше йөргәндә кемдер Коръан укып тора, фәрештәләр качадыга кабул булмый. Мәйетләр рәнҗеп ята, шуңа күрә госыллы тиешле киемнән булырга тиеш кеше. Шунында зират мәсьәләсе, темасы бик киң. Бәлки теге сөйләшсәң әле бик күп сорауларга чыгып булыр, ләкин монда инде сорау биргән саен сорауга килеп чыга инде. Мин шуңа туктыйм һәм инде тамашачыбызның алдагы соравына күчим. Чөнки булай эшләсә, хәзер теге без бер сорауда калып калганнар үзләренең сорауларына җавапны сездән ишетмәячәкләр дип әйтик инде. Алдагы сорау: никах яңарту дигән төшенчә бармы? Нинди ишракта ул була? Әти, әни совет чорында өйләнешкәннәр, ләкин никахлашмаганнар. Никах яңарту дигән әйбер бар инде. Менә кеше мисал өчен ир хатынга бер талак әйтә. Шуннан соң эш күреп үткәнче килешмиләр, дуслашмилар.
Бүгін бит инде ашығып 3 талақ айталар. Айырылыр үшін 1 талақ жейді. 1 талақ айтты. 3 көрімге алар келішмәділер. Хатын шушы 3 көрімін, 3-ші көрімінен соң иреклі бола. Керек екен никах оқытып өз еріне шыға, керек екен башқа кішіге шығала. Міне өз еріне шыққанда никах яңарту деп аталайын деді. Никах яңартмешы ол, мұнда мәжбүри енді никах яңарту. 3 көрім өтті, бұлар 5 ай өтіп кетті. Бір вақыт бірге қауышасылары келе, Утала айтқашан иләріне қайтып кеткенде, ярты елдан соң қауышасылары келе, міне мұнда никах яңартыға керек енді мәжбүри. Ondan indi халықта ол теге ғадат шекілді келген, мына бек қата шоланышалар, ебе хатын талақ айтмайлар, гел низақ бара, азғыш бара, теге андай шырақта халықта енді қой бір кіші никах яңартқаштан ұштанып кетеді деп, халықта андай ғадатта бар, инансы мәжбүри түгіл, ол бір ела, теге ол ғадатта бар енді. Енді сабит жаманына келгенде, зағысты ол никах бетінде ол өзіңнің бірге яшәгәніңні башқаларға білдіру. Алар енді зағысты yazılышқан екен, бірге яшәгәннәрін білдіргәннәр екен халық янында, аларын енді зина қылушы деп әйтіп болмай. Әлбәтте енді мына бұл шырақта Аллах қаршысында никахлы болып келік десіп, анда да енді оқытып алсалар, зиян жоқ енді. Аларны зина қылушы деп әйтірге ярамай. Бүгін қошып пұсып екінші қатынға якімгәдір кіші көрмеген жерде никах оқыталар, бірге яшәуләрін яшырып жүрілер. Міне мұсы нәрсе әкірәм екен, ансын бек әйтіп бітір алмайм. Енді шынан да міне никах яңарту деген түшіншәді біздің яқта да бар енді, міне нешіктір әйтәлер еді. Бек ұзақ тұрдық енді, 20 ел, 30 ел, бір никах яңартып алайық әлі. Бір ненде жоқ. Ол міне шушы... Елаға кірамы деп әйтәсім келе? Ол міне ашып шыққан вақыт бұла қата теп кіші тағылаша, ашуланыша, шында талаққа тұра тұрған бір сөз әйтіп, біздің не бұзылған бола көрмәсін дейіп, шул сақлық яғыннан енді. Көңіліне шеккіреді кішінің. Ятынышсыздана башылар, мен бірер ярамаған сөз айттым. Анда бетені тұран-тұры талақ деп әйтмәсі, мен сені айырам деп әйтсі. Менім сенің бірі яшисім келмей деп айыруға яқын сөз әйтсі, қышқырғанда шығып кетерге мүмкін бейді. Никах яңарту процесі бірінші никахта көбік бола ма? Шахидлер, мисел мәхәріне беріп, шахидлер білән, аңлатыра керек ме бұл шырықта хазірет? Біз міне шындай жерден гіне, бұл біздің бірінші никах боз түгіл. Әлі әйні бірін аңлатмыша да келіп? Қар уақыт никахын аңлатырға керек енді. Яңарту ма, ғабат оқыту ма, міне бігеректі кіші келгенде, міне қазір ерінен талақ алып бітмеген бұла. Қайсының талақ бермеген 4 қатыны да бұларға мүмкін. Мұнда бүгін қазір бек сұрашмышы бұл мені аңлатыра керек бірінші. Анары бірінші никахта бетінде қатын қыз өзі тілеген қатын мәхәр сұрыяла. Екінші қатын алмышын деп шарт қойала. Аның екінші никахы екен ол бет ері берген мисыл мәхәрге риза боларға тиіш. Әм шарт қоя алмайды. Шуңа көрі бірінші никахым, екінші никахыма әгер хазірет білмеске, олар етмесе шахитлер, оларны біле тұрған шахитлер болсалар, оларның бет шушынды никах деп әйту әйбәт. Түшлеріні неше кетіп юрарға? Әгер түшті бірірсі үлсе, бұл қайғығамы? Бала көту түшті кірсе, бұл сүйінішкәмі? Ол бит енді түшлеріні әйбәтке юрарға керек енді. Біреуінің анда айтылған бет енді ол анса бүтін күші біләйін аны. Біреуінің өлгенін көрсең, аның ғамыр ұзын болады. Исің күшінің өлді деп көрсең, ол күшінің ғамыр ұзын болады дейлер енді. Саби күші бізетін ол сүйініш енді. Түшлеріні әйбәтке юрарға керек енді. Енді өзің шөпқадана тұрған түш көресің екен, ondan uyanğa varılıp işte kurtu kırdı, meşitke varıp sadaqa sal,
ике рикағат теге хайырлы болсын deyip намаз оқы, кішіге сөйлемейін дегер көңіліңе шик кере екен. Нүтішлеріне яқшыға yorарға керек. Ғымын біздің бетінде ырымнар да бар. Мәселен, бір кішіні көрдің де әйтесін, бұл кішіні көрдім әлі, yolum оңыр әлі deyip. Менә шундай кіші өзіне ғұрыфтәнме, ғыммен бұлаймы, әйбірлер ала аламы? Түтішті түгіл? Әйбір түгіл енді ол теге... Қара мәшеден қорқабыз бейт, шуңа айтам енді. Мәшеден қорқу деген әйбір бар енді, ол теге қой бір яқларда бигерек қорқалар енді теге. Керек әйбір түгіл енді, Пeygamber Aleyhisselam айтқан, dinning zayıflanganini şundan göresiz kişiler ırımga şana başlarlar deyip. Onları kişilikning güzel bulgan ikinci yartısın meşitlerge yürüden tıymağız. Eğer onlar hatın kızlar meşitlerge yürümeseler, tege hurafatlarga, ırımlarga şanatırgan balalar terbiyelep üstür deyip. Biz dinsiz cemiyette yaşadık. Din bulmadı, tege ırımlar, tege yıldıznameleri de şuna göre bugün dinge eğlendiğinde, dinini alıştıratırgan bir eğlendi. Şuna göre bir Allah'tan gına korku degen söz, nişe men korkasın, ol dege biten bir neseden korkmuşsun degen söz, sen irikli degen söz. Ama da meşeden de korkasın, bu şilekten de, tigenden de korkasın. Çünkü sende için Allah'tan korku degen tege, Allah'a tevekkül kılı, Allah'a şanu degen, Allah'ın rahmetine şanu degen eyber yok sende. Yine tegeziyin şup şar bile başına bota, bari bir irikli bulmaysan. Küberek beylilik geçiyorsun. Bu günde indi Allah'a şükür televizyon nazara qaribız mı? Şundan da yıldızlama degen ayırım rubrikalar görünmüyor bu ay. Ölek bir katı, bir kubide kişi hazır mineke jite, minana siyasılgan iken deyip barab tural var idi. Bu günde indi biz... Bari bir gazetler birerler. Kızganışka karşı. Bizden asılımızı bugünkü haletimizni ko'rsatadir indi ol. Bu bitinde dini materyal, ya yartısında dini materyal, yartısında yıldıznamalar bitinde birisi bile birisi doğru kelmeydi. Kişi okuy tiraj bara deyip. Bir hatın yarata bitti geçmeyden başka millet kişisine kızlarına vermezke gerek. Yarata bitti, yaratsan işler yazıp. Yerin arak şerge yarata mı yarata? Arak akşa biresim işte bitip yok, durak işte deyip. Halk yarata deyip yaramağına birine geçitke buyurdu. Şolay gerek değil. Benim işte şu sırau indi bek jitti. Şöyle sırau vereyim şu taş boyunca için bek kızıklı. Bugün de bir türlü kitap mı ya ki bir kişi ya ki hazretlerge baraga yarım mı tuş görsen yaxşı tuş deyip indi. Hazret men şunda tuş görgenim yuri alasız mı deyip. Bugün indi ol tege tuş bitinde ol sana şın mene şın eybet tege Urşa vişi deyip eyteler bitinde tege. Şunday tuş görsün için kişi bitinde namazını okurga tiyiş, tahajjud okurga tiyiş, yalgan söylemezke tiyiş. Bütün koysa bizden şu şartlar öteli. Şolay boğaşından bizden göre tanan tuş köbesi şeytandan bit yani yoratıra kişi izlep irisi yok indi. Eybetke yorarga gerek indi. Yoray almışsın iken sadaka sal da iki kat namaz okuya tövbe istiğfar kıl indi. Ahire hayırlı bu seni beger güngelin ol düşünü kabul etmişti bir şola uyangansın iken. Kişiye söylesen hasretin dağı da artırga mümkün. Bugün indi o tuşlarını bilip de geçen itip yorittirgan bizden İbn Sirin şekilde kişilerimiz de yok bitin. Şaşın İbn Sirin'in bitinde zor tuşluk kitabı var. Onda bitinde bir tuşundan da 4-5 türlüydü bir Rab ola. Şuna göre yermeğen hayırlı. Amin. Indi men sizə düşürəm. Efirdə İmam Nasırıq tapşırığı bara. Bugün bizdə qonaqda Tatarstanın baş qazıyı Jalil Hazret Fazlıyev. Sıralarınız əli bizden şuşa tapşırığa бар ekan, uznayım o imam.sabashka.ru degan elektron adresqa yollay alasız. Davam etəmiz Hazret, indi aldığı sırau. Əgər də kişi qanı təngə tamsa, təxərətini buzamı? Özünlük deyil, başqa kişiniki. Özünlük tamsa da, kişiniki tamsa da bizden məzhəbdə bitində nəcis bulub sanaladı. Özünlük oqsa buzula indi. Kan kişi kanı sen atamayken
ул тышны жуарга гына керек, чистартырга керек, тамкамыз тәһарәт бозылмый, нәҗесен генә чистарта. Шафигый мәзһәбендә бозыла, бездә бозылмый. Мәсәлән, кеше корбан чалганда кан эләгә икән, шулай жуарга гына кирәк. Жуарга кирәк. Тәһарәт бозылмый. Бозылмый, бездә бозылмый. Анда нәҗес дигәннән бездән Ханафи мәзһәбендә тәһарәт бозылмый. Шул нәҗес дигән җирне чистартырга кирәк. Шафигыйдә бозыла. Алдагы сорау, ир-ат хатынының әнисен башка кеше булмаса, тәэмин итәргә тиешме? Менә мохтаҗ, ярдәмгә мохтаҗ бер кеше авылда бар икән. Авылда яшисен бит инде. Шул кешене карау бөтен авыл өстендә фарыз кифая. Бурыч. Әле бөтенләй ни булмаса да теге. Туган булмаса да. Туган ни булмаса да. Монда инде хатынның әнисен анда бүтән кеше караучысы булмаганда, аны бит инде күршеләренә кемгәме йөкләү түгел, ул синең инде ул кешелеклек бурчыңда. Анда күршеңдә ялгыз хатын булып караучысы булмаса, карасан да әйбәтәр, бу бит савап, изге эш инде. Инде хатыныңның анасы инде ул карарга тиеш инде. Бүген теге кайбер ниләр бар, теге киленнәр бар, ирнең анасын мин карарга тиеш түгел, кайнана әни түгел ул дип, теге ул менә бик җиңел генә нәтиҗә ясап куялар инде. Җәннәт әниләрнең аяк астында дип әйткән бит инде. Җәннәт әниләрнең аяк астында дип. Син теге әнисен мин карарга тиешле ул килен әнисен карамый икән, ул ана малаеннан риза буламы инде? Юк бит инде. Ир хатыннан риза булмаса, хатын да җәннәткә керә алмый. Анасын карамаган хатыннан ир риза буламы? Я булмаса үзе кайтканда ашарына пешермәсә, аңа уют тудырмаса. Монда бер яклы җиңел генә карыйлар да. Теге кызын шушы җегеткә үстереп биргән әни, теге аны хатын бит инде шушы әнисенең аяк астыннан җәннәт эзләргә тиеш. Ирдә шулай ук була бит. Монда мәсәтьешмәсе кайнана дигән әйбер булырга тиештер. Иң саваплы берничә әйбер бар дип әйткәннәр бит галимнәр. Берсе 5 вакыт намазны вакытында укып бару. Менә бу бик саваплы, мә бик авыр. Монда отпуска да юк, отгул да юк. Больничный да юк. Син менә акылың бар икән, ишәргә тиеш. Укырга тиеш. Икенчесе әтияне карап сату. Менә бу җайлы түгел. Әмма иң саваплы әйбер. Безнең бүген акылларыбыз намаз белән тәрбияләнмәгәч, biz теге өчен ихлас белән Аллаһ Тәгаләгә кичкенәдән мәхәббәт тәрбияләнмәгәч кешеләрдә Аллаһ Тәгаләне ярата алмаган кеше әтияне ярата алмый. Менә хайванда дин юк, анда әтияне дигән хис тә юк. Без теге аша-беше буйнап килеп динсез үстек тә теге бүген әтияне дигән проблема килеп чыгып тора. Ислам илләрендә әтияне дигән проблема юк бит. Мәсәлән, чит илләрдә күрәбез, кайбер очракта әтиянеләрне хәтта исем белән дәшәләр. Теге кинолардан гына беләбез без аны. Ләкин шулай да, менә шулай андый гырыф теге киләчәктә кермәсме безгә дә шул кинолар, ниләр аркасында. Шән итеп динне булып яши алсак, балаларыбызга шушы әхлакый тәрбияне бирә алсак, киргә тиеш түгел, чөнки менә фитр иман белән кеше туа диеле бит инде, кеше фитр иман белән Аллаһ Тәгалә безгә иман гына түгел, гомум кешелек сыйфатларын да биргән. Менә динсезлек шушы гомум кешелек сыйфатларыннан чыгара. Бүген бит инде теге һәм эгоизм гап бара. Менә кеше үзен генә ярата, үзен генә уйлый, үз өчен генә кайгырта. Менә бүген көнбатыш шул юл белән китте инде. Теликән ир була, теликән хатын була, теликән хатын кыз ала, теликән ир кешегә әйләнә. Теге кем нәрсә эшлисе килә, шуны эшли. Нәфсенең шиге бармы? Нәфсенең шиге юк. Менә дин ул шундый фән, ул нәфсне шикләргә өйрәтә. Син җыгыла намаз укыйсың икән, көн-төн роза тотасың икән, нәфсеңне шикли алмыйсың икән, демәк нәрсәңдер килеп җитми. Һәм бәхет ул теге ирек, ул теге үзең теләгән әйберне эшлисе дигән сүз түгел, мөмкин баты шулай дип өйрәтә балаларга да теге менә нәрсә теләсә шуны эшләсә, теге
Япон тәрбиясе деген әйбер бар бит әле. Нәрсә теләсә шуны эшләсә бәхетле була дип. Ул менә әхлак кысалар эчендә яшәү бәхет. Менә бүген сине Казанга менә начальникка итеп куйдылар, гәй хуҗасы итеп. Син чыгасың да халыкка яхшылык эшлим дип бөтен знакны җыеп аласың. Рәхәт буламы? Югыйсә кая барасы килсә бара, нинди тизлек белән барасы килә, кайсы якка барыласы килсә барыла. Рәхәт буламы? Буламы, юкмы? Юк. Юк. Авария була, хәрәкәт туктала. Шуңа күрә менә ул әхлак кысалары эчендә яшәү, әхлак дисциплинасына булышу, буйсыну әхлак кысаларына, шуның кысалары эчендә яшәү, менә бу бәхет, менә бу. Без нәрсә эшлисең килсә, шуны эшләү бәхет дип кабул ителгән бездә. Телим икән арак эчәм, телим икән тегендә барам, телим икән кызлар янына барам, телим икән хатын янына кайтам дип. Бу дөрес әйбер түгел, ул әнә шул теге. Ул җүннәлеккә бармый, җәмгыятьне бетүгә бара, менә бария булган шикелле, җәмгыять хәрәкәткә бара, менә шуңа күрә Көнбатышның киләчәге юк. Аилә юк, балалар юк, туу юк. Бездә дә шулай юк. Без бүген теге дин кайтты, мәчетләр бар дисәк тә, бүген әле безнең мәчеткә йөрүче өчен итеп дин тота торган халык 3-4% гына. Калган 97% менә элек наза уйныйлар, янда җырлыйлар, теге исемнәре мин Нури кайда баштан нәрсә эшләсәм шул ярый дип, теге шуның шикелле эшләсәм дә ярый дип йөри. Шуңа күрә безнең дә шулай барсак киләчәк юк. Чөнки менә бездә дә тушак аранда үлеше күбрәк. Инде Раббыбыз һәрберебезгә тауфик биреп, яхшы юлларга кирип китәргә насыйп эйләсен. Амин, амин. Амин. Шуны өметләнек инде. Менә бүген мөмкинлекләр бар бит, мәдрәсәләребез бар. Менә хыялланып та булма, менә шушындый тапшыруларыбыз бар, дини гәзитләребез бар. Бу бит инде Аллаһ Тәгалә безгә менә шушы туры юлны карасын, туры юлны тапсын дип Аллаһ Тәгаләнең бүләге бит инде безгә. Аның кадерен белергә кирәк. Амин шабысында. Инде сездән килеп ирешкән алдагы сорау: күрше алмагачы безнең яктагы бакчага иелсә һәм алмалар безгә куелса, безгә бу алмаларны кайтарырга кирәкме? Бу беренче өлеше, икенче өлеше: күрше җиләкләре безнең бакчада үз тамырларын җибәрсә, бу инде безнең ризык булып саналамы? Асында аны теге мыек чыгара торган җиләкләр аның бакчасына кереп үскән икән, аны кыйнны. Алмагач мәсьәләсендә анда төрлечә фикер бар инде. Менә алмагачның битенә аның ботагы бер алмасы гына чыкмый. Тамыры да теге якка чыгып китә. Ул теге шул аның бакчасыннан җимне ала булып чыга бит. Тамыр бит инде аның тамыры киртәнең бу ягында гына булып, ботагы теге ягында булмый, ботак теге якта икән, тамыр да теге якта. Ул ризыкны шул күрше бакчасыннан ала дигән сүз бит алмагач. Менә шул күзлектән карап кайбер галимнәр инде бу алма халал була дип әйтәләр. Чөнки ул тамыры теге якта, ризыкны сиңа кергән икән, синең бакчадан ала инде. Әмма монда бит инде менә теге фитнә чыкмасын, тавыш чыкмасын дип, бүген беребез даштан үлми бит инде. Анда күрше менә шушындый хәл, җыеп алмаңны нишәтик дип сорау, бу әйбәт инде, монда теге уңайсызланмаска кирәк. Аның күп булган җылна үзеңнең бакчасында кая куеп карап бетер булды. Шуның аркасында тавыш чыкканчы теге элек бар бит теге берәүнең кабагы күршегә кереп үсеп теге кызлар икесе талашып баргач кызлары төнне урлап кабак пирогы пешереп икесен ашаткан дип шуның шикелле теге монда шуңа күрә менә шушындый хәл нишәтим дип күршедән сорарга кирәк. Гынахлар гел искә төшеп торса, нәрсә эшләргә? Ул кешенең күңел әйбәт икәнен күрсәтә инде, тәүбә кылырга да. Тәүбә кылгач бит инде. Гынах бит инде, тәүбә кылдың, бүтән кабатламадың, арттан изге гамәл кылдың. Аллаһ әкбәр эше бетте бит инде. Тынычланырга кирәк инде. Исеңә төшә икән, тагын бер кат тәүбә кылып, берәр харам бар микән, миндә нәрсә микән дип. Әзгәнә уйлан да тәүбә кылды. Аны бит инде шарты бар, эш шарты бар. Үкенеп җылыйсың, үкенәсең,
тәубә қыласың, қабатламайсың, һәм артынан изге ғамал қыласың. Әгәр кеше белә бәйле икән, ул кешенең бәхиллеген аласың. Бездә әйтәләр иде, изгелек эшлә дә суга сал дип. Асы изгелек турында. Изгелекне оныт дип. Ә менә гынахынны теге онытмыйча теге тәубәсен кылганчы онытма дип әйтәләр инде. Шуңа күрә гынахны Луқман хаким әйткән, икәй-берне бер кашанда онытмагыз, берсе үлем, берсе Аллаһ Тәгалә дигән. Икәй-берне бер кашанда истә тотмагыз, берсе кешегә яхшылык эшләсәгез онытыгыз. Менә сез әйткән әйбер, икенчесе кемдер сезгә начарлык эшләсә онытыгыз дигән. Күтәреп йөртмәгез, кемдер сиңа рәнҗетте. Кирәк икән үзе килеп гафу итә, теге сине табар. Менә рәнҗеткәнне гынахны онытмау хәерле тәүбә кылганчы. Теге әгәр онытып җибәреп тәүбә кылмый каласың икән, шуңа күрә бит инде Луқман хакимгә сорау биргәннәр. Вак гынахлар, кичкенә гынахлар куркынычмы, зур гынах куркынычмы дип. Ике кешегә әйткән, берсенә әйткән 5 кило вак таш җыеп алып кил. Берсенә әйткән 1,5 кило ташап кил дип. Икесе дә килгәннәр дә кире урынына илтегез дигән. Теге 5 кило ташап килгән, илтеп куйган. Тегесе мин хәтерләмим дигән каян алган. Менә теге без телебезгә хуҗа булмыйча, теләсә нинди сүз әйтеп, теләсә кемне рәнҗетеп йөри дибез. Аны онтабыз. Аның хакы кала кыямәт көндә безнең изгелегебезне ала торган була бит. Шуңа күрә, мәсәлән, Үзеңә эшләгән, кемдер сиңа начарлык эшләгән, моны онтырга кирәк инде. Пәйгамбәр сәлләһу әйткән буенча, 3 көн инде үпкәләп йөри аласың, шуннан артыгы ярамый. Үпкәләп, ашу саклап йөрү, син мине рәнҗеттең мисал өчен. Мин онталмыйча йөрим икән, ул теге мин синең кулдан син миңа агу биреп, мин агу эчтем дә, моның буда Ленар бит әле. Ленарга зарар килер дип өметләнеп йөрү шикелле. Аннан сиңа зарар килмәй бит инде. Мин эчтем бит инде агуны. Шул күтәреп биргән онытмаган ашу, үпкә, ул шуны саклап биргән кешегә теге агу эчкән шикелле. Шуңа зарар китерә. Шуңа күрә кешенекен онтырга кирәк, үзеңнекен, чөнки тәүбә кыласың килә икән, син бит ул кешенең бәхиллеген алырга тиеш. Бер вакыт миңа бер больниста ятканда бер күркәм генә күренекле кеше белән торга туры килде. Гел бер шылы бери. Әйтәм, ник бер шылы берисең? Авыруым бик көчлеме дим. Юк ди, авыруым көчле түгел. Булай теге чираттагы дәваланырга гына дип кирдем, график буенча гына. Әйтәм, ник бер шылы берисең? Менә ди, яни безне бик авырлык белән үстерде сугыш елларында ди. Тамам күрде инде ул ди. Бик күп күрде инде безне кеше итим дип әйтеп ди. Менә картаймыш көнендә ни бездә торды ди, безнең кулга калды ди. Хатын тиңгез мине дә вакытта әнине мин карарга туры килә ди. Мен әйттем бит инде, иң саваплы һәм иң авыр эшнең берсе әтиянине карау ди. Көннәрдән бер көн әйттем ди, ичмәсәм үлмисең дә бит дип әйтеп ди. Менә хәзер әни юк ди, мин бәхиллеген ничек алыйм? Кеше бит инде менә җиргә кергәнче син бәхил бул дип кала аласың икән, шуңа күрә менә ирләргә җиназага барырга тырышырга кирәк, теге ваҗиб дәрәҗәсендә мөмкинлеге булганда, чөнки без җир астына куйганчы бәхил бул дип әйтә алабыз икән. Бәхиллекне алган булабыз, хатын-кызлар тынчсакларга бара, бәхилләшергә дип баралар бит инде менә. Бәхиллекне алырга дип. Аны мин эзләндем инде. Әгәр теге кемнедер рәнҗетеп бәхиллеген алмыйча дөньядан үткән икән, син ул кеше өчен дуа кылырга кирәк була икән. Менә безнең әбиләрлек дуа кылалар дип, гел дуа кылганда өстебездә хакы калган кешеләр өчен дип. Менә бүген без ул сүзне оныттык. Бүген без теге безнең әбиләр икәй-берне гел әйтәләр, берсе сугыш афәтеннән сакла дип. Берсе өстемдә хакы калган кешеләрнең рухына ирештер дип. Менә без бу икәй-берне оныттык. Ул булмас күп диде, сугыш афәтеннән сакла дип әйтсәк тә, я автомат рәвештә генә әйттек, я бөтенләй искә дә алмадык. Менә килмәс күгие, булмас күгие. Менә шуңа дуада да игътибарлырак барырга кирәк. Инде шушы урында кызганыч туктарга мәҗбүрбез, чөнки вакытыбыз чыкты. Бүген монда килгәнегез өчен, җавап кайтарган өчен Җәлил хәзрәт, сезгә бик зур рәхмәт әйтәбез. Һәм инде киләсе бер очрашуга кадәр дип саубуллашып торабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле тамашачылар, сез имамнан сырык тапшыруын карадыгыз.
Бүген бездә кунакта Татарстан баш казые һәм шулай ук инде Балтач районының мөхтәсибе, зур имамыбыз, галимебез Җәлил хәзрәт Фазлыев булды. Сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.